Исәнмесез, ТНВ эфирын адымнар тапшыруы дәвам итә. Сәяси, иҗтимагый, милли тормышта атнаның төп вакыйгалары, аларга белгечләр карашы алдагы ярты сәгатьтә. Хәзерлекләргә электрон паспорт ясатмакчылар, хуҗалы этләрне чиплаштыру, хуҗасызлары мәсьәләсен шишәрме? Без тото башлагач инде аннан чыгып кычкыралар, бу безнеке дип, нәрсә булса инде бу безнеке түгел дип әйтәләр да инде. Башта юл, аннары йортлар. Татарстан инфраструктура проектларына карашны үзгәртә. Быелның юл рекордлары. В истории Татарстана вот такой объем, такие решения никогда не были. Малайзия ерак араларны якын итеп, яңаша хезмәттәшлек, йөзем суыннан алып, балаларны лагерьләргә җибәрүгә кадәр. Лагерь планлаштырабыз. Малайзиядә, Куала-Лумпурда. Алар татар әсирләре җырын сәхнәгә чыгара һәм халкыбызның моң сандыгын саклый. Атаклы ансамбль оешуга 25 ел. Татар халкы үзгәрмәсен, камилләшсен генә. Без ел ахырына аның нәтиҗәсен чыгара башлыйбыз. Әгәр дә төзелеш буенча карасак, 2024 һичшиксез юллар салу буенча рекорд белән тарихка керә. Быел Татарстанда юл төзелешенә 83 миллиард сум акча юнәлтелде. Узган ел ул 250 миллиард иде. Аның зур өлеше федераль дәрәҗәдәге М12 юлы 2022дә 206 миллиард тотылды. Димәк, соңгы 3 елда безнең республикада ярты триллион сумлык яңа юллар барлыкка килде. Моннан да зур сан илнең башка төбәгендә бар микән? Рөстәм Миңнеханов сүзе белән әйтсәк, Татарстан тарихында бер кайчанда шуның кадәр һәм шундый яңа технологияләр белән юл төзегәннәре юк иде. Ким дигәндә алдагы 5 елда мондый инвестициялар булмаячак та. Ел ахырына Татарстанда планлаштырылган барлык юллар да ачылып бетәргә тиеш. Бу атнада аларның 300-ен кулланылышка тапшырдылар. Вице-премьер якташыбыз Марат Хөснуллин әйтмешли, хәзер Татарстан илнең иң зур сәүдә хабына һәм транспорт төененә әйләнә. Ә юллар икътисадның барлык юнәлешләренә этәргеч бирә торган фактор. Алар республиканың дистә елларга үсешен тәэмин итәчәк. Улы юлларның һәр кайсыбыз тормышына йогынтысын Рүзәл Шәрипов бәяләде. Яшелүзән районындагы яңа торак комплексларының берсе як-якта йортлар әле салынып кына килә, ә киләчәктә аларда яшәячәк кешеләр өчен яңа юл салынган инде. Инҗигә 28 яшь, монда яңа фатир сатып алуына 3 ай булып киләм. Көндә Казанга эшкә йөри. Шуңа Яшелүзәндәге яңа юлны да, Горький шоссесының ачылуын да бөтен торак комплекс халкы белән көткәннәр. Яңа юл ачылды, ул безгә бик кирәк иде. Шуннан мин эшкә йөрим, уңайлы, тизрәк эшкә барып җитәм. 6 чакрымлы бу юл һәр якка 2 полосадан тора. 7 борылыш урыны, җәяүлеләр кичүе М7 трассасы белән тоташу урыны җиһазландырылган. Юлны яланкырда төзегәннәр. Бу тирәдә 1 миллион квадрат метр торак салырга җыйналар. Яңа сәнәгать паркында планлаштырылган ул Казан агломерациясының бер юнәлеше. Яшелүзәндә күбрәк яңа территорияларга хәзер освоение өчен дип ясалына. Безнең план буенча юл буйлап ул 1 200 000 квадратный метр, барысы да 5 миллионнан артык квадратный метр торак төзеләчәкләр. Димәк, биредә халык өчен кирәкле инфраструктура торак кулланылышка тапшырылганчы булдырыла. Без бу эшнең нәкъ менә шушы тәртиптә башкарылырга тиешлегенә соңгы елларда күп тапкыр инандык. Мәсәлән, Көйек авылында хәзер 25 меңнән артык кеше яши. Юлы ул кадәр машинага исәпләп төзелмәгән. Нәтиҗәдә халык көндә транспорт бүкләрендә утырырга мәҗбүр. Салмаш ягында да шул ук хәл. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, Яшелүзәндәге юлның яңа Тура, Осиново бистәләрен Казан белән тоташтыруы да әһәмияткә ия. Большой Зеленодольск. Наша мечта сблизить Казань, Зеленодольск. И сегодня это получится. Яшелүзән юлыннан Горький шоссесына чыгып Казанга кайтабыз. Бу 50 ел элек салынган юл була. Соңгы тапкыр аны Казан 1000 еллыгына ремонтлаганнар. Ул вакытта юлны 4 полосага кадәр киңәйтү 7 елга сузылган. Хәзер урыны белән 6 полоса. Кулланылган технологияләрдә алдынгы дибез икән, монда вакытын атауда җитәм. 6 полосаны 2 елда салалар. Йөрергә җайлы, элек битендә менә монда постоянно пробкалар ниләре. Хәзер менә сәтегенә объезд дигәндә постаниягә китәргә уже нык җайлы. Водительләр өчен вообще бу нык зур эшләнде монда. Мин монда яшим, хәзер бик яхшы булды, юл ачкач. Пробкалар юк, свободный җиргә була. Горький шоссесі, Восстание, Фрунзе, Болотников урамнары шотында басып торабыз. Бу төзүчеләр өчен иң катлаулы урыннарның берсе була. Эрек монда машиналар хәрәкәте буҗра буенча оештырылган. Хәзер исә алар тоткарлыкларсыз я тоннельдән, я җирдән, я күпер өстеннән уза ала.
Бу бөтен республика төзүчеләре өчен яңа тәҗрибә, чөнки 3 катлы юл чишелеше Татарстанда әле булмаган. Юлның проектын 1 ел әзерләгәннәр, тоннель, эстакадалар төзеп, сәгатенә 10 000 машина уза алырлык иткәннәр. Бу элеккегедән 2 тапкырга күбрәк. Организация бик грандиозный булып чыга инде. Менә бу юлны карасак, ЖД юллары аша кешеләрне, велосипедистларны үткәрү өчен бик күп эш эшләнде. Күпер астыннан страховочный пакетлар куелды. Алар кешеләр шул велосипедистларны саклар өчен. Шулай итеп, элек шосседа транспорт хәрәкәтләре белән булган проблемалар хәл ителә. Интенсивность күтәрергә, теге пробкаларны әзертер өчен, светофорларны киметү өчен, кешеләрне пешеходный переход аша уздырыр өчен, теге Брейн ДТПлар ниләр булмасын өчен. Фрунзе урамындагы җир өсте кишүеннән барабыз. Элек юлның бер ягыннан икенчесенә чыгар өчен халыкка светофорларда турырга туры килгән. Хәзер исә аларны да шушындый күперләр алыштырган. Юлны чыгарга да җайлы. Әйләнеп йөрибез менә, бик әйбәт. Прогулка ясыйбыз. Билгеле, монда җәмәгать транспорты белән бәйле мәсьәләләрне хәл итеп бетерәсе бар әле. Кайдадыр зебра бетерелә, тукталышлар күчерелә, шуңа халыктан зарлар килә. Әмма башкарылган эш миллион ярым кешенең тормышын кулачлый. Чөнки барысы да Казан агломерациясын җәелдерү өчен эшләнгән. Нәкъ шул ук максаттан комплекслы итеп Иннополис янында М7 трассасының бер өлеше төзекләндерелде. Аны да бу атнада ачтылар. Бу республикада йөк машиналары хәрәкәтен җиңеләйтергә тиеш. Ульянга таба грузов поток 80-ннан артык машина. Кыйынлыклар барлыкка килде безгә. Монда юлның уклоны да 45% нигә таба Мәскәү таба барганда. Кыш көне монда һәр вакыт бик зур пробкалары. Вознесение трактының икенче өлеше Түбән Кама белән Ярчаллыны урап узачак юл Алексеевск-Әлмәт трассалары. Алар Татарстанда ел азагына кадәр ачылырга тиешле объектлар. В истории Татарстана вот такой объем, такие решения никогда не были. И, конечно же, благодаря вот такой серьезной федеральной программе поддержки руководства страны мы реализуем стратегические проекты. Это даже мечтать мы не могли. Казанны гына карасак, бер елда юллар мәйданы 550 000 квадрат метрга арткан. Bütün юлларны быелларын санасак, беренче категория юллар 4 полосалы 253 километрга тула. Юл эшләренә быел 83 миллиард сум акча тотылган, 9 миллиарды федераль үзәктән бирелә. Россия вице-премьеры Марат Хыснуллин сүзләренчә, бу Татарстанның илнең мөһим сәүдә үзәге статусын ныгытагына. И вот сегодня мы вкладываем очередной вклад в развитие этого мощнейшего транспортного узла. Надеемся, что в ближайшее время будет открыт еще целый ряд дорог федерального значения. Это и Шали-Бавлы, связь между дорогой М7, М5, Урал. Юл халык тормышының да, икътисадның да нигезе. 2024 ел республика тарихына бу тармакны җәелдерүгә керткән өлеше белән рекорд куеп кирип калачак. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Наил Абдуллин, Андрей Ключников, Адымнар. Татарстан өчен 2024 елның төп вакыйгасы һичшиксез БРИКС саммиты иде. Ул республиканың халыкара мөнәсәбәтләрен яңа дәрәҗәгә чыгарды. Моңарча алып барылган багланышлар нәтиҗәсе буларак Россия БРИКС саммитын уздыру хукукын Казанга бирде. Аның узуы исә булган мөнәсәбәтләрне ныгыта һәм яңаларына нигез сала. Бер җимешен бу атнада күрдек. Рөстәм Миннеханов Малайзиягә эшлекле сәфәр кылды һәм монда Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышын уздырды. Әлеге төркемне ул Владимир Путин кушуы буенча 2014 елдан җитәкли һәм гел үзгәреп торган халыкара вазгыять чорында Россиянең мөселман дәүләтләре белән мөнәсәбәтләрен ныгытуга йөз тота. Быел Малайзия БРИКС оешмасының партнеры статусын алды. Монысы бер, икенчедән Татарстанның үз халыкара багланышлар тарихы бар. Яңа тарихыбызда Малайзиягә сукмакны әле 1997 елда Минтимер Шәймиев салган була. Бу атнадагы сәфәр Татарстанга Малайзиядан оласы тәҗрибәнең күп булуын күрсәтте. Ул хәләл стандартлары бик көчле һәм нык булган ил, монда ислам финанслары системасы эшли. Казандагы бу цехта базарда чагыштырмача яңа бренд хәләл алкогольсез эчемлек җитештерәләр. 6 ел эчендә алар Россия генә түгел, чит ил базарларына да чыкты. Быелдан йөзем суын Малайзиядә дә эчәләр. Быел без Малайзиягә 3 партия таба җибәрдек. Аңар шәһәтлек авыл хуҗалыгы министрлыгы белән бергәләшеп барып,
Без инде килешүләр төзедек. Аллаһ теләмәсә битсә 2нче елга 5 партия товар без анда җибәргә тиеш. Бу бер мисал гына. Татарстан Малайзия хезмәттәшлеге турында сөйләгәндә бездән аларга, алардан безгә җибәрелә торган товарлар санын арттыру мөмкинлеге карала. Элемтәләрне ныгытуда Рөстәм Миңнеханов җитәкләгән Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең өлеше зур булуына сызыклыйлар. Республика рәисе һәм Малайзия премьер-министрының быел 3нче тапкыр күрешүләре. Рөстәм Миңнеханов аларда август айында булган иде. Нәкъ шул чакта күчмә утырышны Куала-Лумпурда үткәрү турында килештеләр. Әле аннан соң Владивостокта Көнчыгыш икътисади форумда аралаштылар. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең күчмә утырышы башланганчы кабат очрашу булды. With the willingness of the Almighty Allah, we are meeting for the third time this year already. Хочу поблагодарить вас за возможность провести такое большое событие. Бүген Татарстан Малайзияның берничә төбәге белән хезмәттәшлек итә. Узган ел товар әйләнеше 1,5 тапкырга артып 61 миллион долларга җитсә дә күп түгел диләр. Малайзиягә төрле продукция сата алабыз ди рәис. Бездән авыл хуҗалыгы продукциясын җибәрү, хәләл аккредитация алу, фәнни хезмәттәшлек буенча килешүләр бар. Рустам Нургалич булсын, шулай безнең хөрмәтле Камил хәзрәтебез бүген дә алар шул юнәлештә үзләрен актив рәвешләрен күрсәтеп, юнәлештә актив эшләрен күрсәтеп, без бүгенге көнгә Татарстанны башка төбәкләрдә дә ишетә алабыз. Бу айда Татарстан Диния нәзарәтенең хәләл стандарты буенча комитеты Фарсы култыгы илләре, шул исәптән Согыт Гарәбстанны, Кувейт, Бәхрәйн, Катар, Оман һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә аккредитация алды. Бу бездә җитештерелгән продукцияны шунда җибәрү мөмкинлеген бирә. Әле инде Юго-Восточная Азия, Малайзия булсын 25нче елның январына әйттеләр килергә, безнең оешманы тикшереп, яңадан бер билги биреп, производствоны чыгарырга форсат булаячак. Татарстан Россиядә ислам банкингын җәелдерү буенча пилот проектта катнаша, Малайзия ислам финанслары өлкәсендә лидер. Анда шәригать таләпләренә туры килгән система җайга салынган. Россия ислам банкингы финансларыннан файдаланырга әзер. Әнвәр Ибраһим әйткәнчә, инвестицияләр җәлеп итеп уртак проектлар кирәк. Малайзия инде бу өлкәдә шактый тәҗрибә топлаган ил. Шуңа күрә Малайзиядан шундый ярдәм булса, безнең өчен ул бик әһәмиятле һәм файдалы булыр иде. Безнең Татарстан өчен түгел, гомумән Россия Федерация өчен, чөнки монда БРИКС валютасы турында сүз бара, гомумән бу мусульман илләре белән хезмәттәшлекне арттыру турында. Россиядә 20 миллион мөселман яши. Ислам күп милләтле җәмгыятьнең аерылгысыз өлеше ди рәис. Дөньяда тигезлек, гаделлек принципларын җәелдерүдә Россиянең быел БРИКСта рәислек итүенең әһәмиятен билгеләп үттеләр. Хәзер БРИКСка 3 ислам дәүләте кергән: Мисыр, Иран, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре. Это, безусловно, подчеркивает рост влияния политических и экономических возможностей исламских государств. Важным является дальнейшее укрепление взаимодействия России с мусульманскими странами и организацией исламского сотрудничества. Стратегик күзаллау төркеменең көн кадагында глобаль мәсьәләләр тора. Бу юлы төбәгара кризис һәм низакларны булдырмау, террорчылыкка каршы туры турында сөйләштеләр. Экстремизм белән көрәш өчен мәгарифтә көчне берләштерү әһәмиятен билгеләп үттеләр. Бу очрашуның тагын бер күркәм мизгеле. Малайзия җитәкчелегенең багланышларга өмет белән каравын премьер-министр Әнвәр Ибраһимның фикереннән дә аңларга була. Ул бу очрашулар алдыннан татарның тарихы белән танышкан. Ул аны гаять бай тарих дип атады. Рөстәм Миңнехановны төбәк җитәкчесе буларак лидер дип бәяләде. Изучая историю России, я узнал про татар, про их богатую историю. Хотел бы отметить невероятную стойкость жителей Татарстана и при этом радушие и добросердечность. В общем, татары — это крепкий народ. А их раис Татарстана, настоящий лидер. Белгечләр әзерләү, яшь буынны тәрбияләү, аларның сәләтен ашарга ярдәм итүче проектлар булдыру. Киләчәктә Татарстан Малайзия белән шушы тармакта да уртак эш алып барырга ниятли. Әйтик, Казандагы химиклар мәдәният үзәге Малайзиянең яшьләр үзәге үрнәгендә эшләячәк. Нәтиҗәдә киләсе елга Алла бирсә лагерь планлаштырабыз. Малайзиядә, Куала-Лумпурда менә шул яшьләр үзәге базасында безнең Татарстан балалары өчен, бәлки шулай ук катнашачак башка төбәкләрдән дә балалар. Икенчедән, ул обмен программалары, чөнки анда бик көчле
белем бирү үзәкләре, университет, Малайзия университеты, ул дөньяда бик танылган. 2022 елда Казан ислам илләренең яшьләр башкаласы дигән исемгә лаек булгач, Малайзиядан ел сайын 50ләп яшь кеше безнең проектларда катнаша. Башкала яңа титулга лаек булырга да мөмкин әле. Ислам илләренең мәдәни башкаласы дигән проект бар, һәм хәзер вакытта гариза бирү кампаниясе бара, һәм без дә катнашырга планлаштырабыз. Мондай очрашуларны аралашу гына түгел, бер юнәлештә хәрәкәт итүгә этәргеч дип атыйлар. Ике ил, Россия белән Малайзия арасында икътисади, фәнни, техник һәм мәдәни хезмәттәшлек буенча хөкүмәтара комиссия утырышы Казанда үтәргә мөмкин. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Бу ел ахырына кадәр Дәүләт Советы этләргә кагылышлы яңа закон кабул итәргә мөмкин. Ул фатир, йорт, шәхси хуҗалыкларда булган барлык этләргә дә чип беркетүне күздә тота. Кичкенә флешка кебек тимер кисәген аның тиресе астына кертәчәкләр. Хуҗасы кем? Аңа шушындый электрон мәгълүмат тутырылган була. Мондый кануннар күршеләребез Киров, Чувашия, Мариэлда бар икән инде. Шулай ук Мәскәүдә, Мурманск өлкәсе, Бурятиядә кабул ителгән. Бу карар аларда да юктан гына кертелми. Ил төбәкләре 2019 елдан хайваннарга карата гуманлы мөнәсәбәт хакындагы федераль закон кабул ителеп, хуҗасыз этләрне атуны туктаткач килеп чыккан зур проблеманы хәл итәргә тырыша. Атарга ярамый, атмасаң кеше ашыйлар. Бүтін проблеманың башын белгечләр кешенең җавапсызлыгында күрә. Янәсе küçük алаларда туйгач кирәге беткәч чыгарып ташлыйлар. Чип исә социаль җаваплылык индикаторы булачак. Самасыр бистәсендәге фаҗиганы искә алсак та, Жанна Хөсәйнованы этләр талап үтерде. Этләр бар, хуҗасы юк, шуңа җавап тотучы да юк дигәндәй, әлеге мәсьәләгә төрле карашларны Инзилә Хөсәйнова өйрәнде. Бүгенге репортаж геройлары кешеләр түгел, дүрт аяклылар. Аның берсе кышкы салкында да, җәйге шилләдә дә урамда бәйдә торып чыныккан авыл эте Барбос, икенчесе шәһәрдә җылы фатирда яшәп, кулга гына ияләшкән Гудвин. Тукымнары да, зурлыклары да, яшәү шартлары да төрле. Тиздән икесенең дә тәненә махсус чип кертергә мөмкиннәр. 1 гыйнвардан Татарстанда һәр этне мәҗбүри исәпкә ала башларга җыеналар. Чип инә эчендә диге хәтлегенә без аны муенына кадыйбыз. Чип шуның муенында кала. Эт тиресенә кертелгән чипның үз номеры бар. Аңа мәгълүмат беркетелгән, ул бердән федераль базага тупланып бара. Димәк, чипы булган очракта урамга чыгарып җибәрелгән яки ташланган һәр дүрт аяклының хуҗасын ачыклап булачак. Ул информация именно владелец турында, нары данныйлар этләр, мәсьәләләр буенча кертелә. Базадан только государственные врачлар карый алалар. Безнең Казанда программа бара. Буның программасы город безброшенных животных һәм бесплатной стерилизации и чипирование. Ике порода менә бүре. Породасы белән кушылган эт. Без аны урамга чыгарыбыз, җикмибез. Тәскирә Зарипова Биектау районының Әлдермеш авылында яши. Этне урамга чыгарыр идек, тик кешегә ташланса, җаваплылыгы зур ди. Чөнки авыл җирендә бу хайванның хуҗасы кем икәнен белеп торалар. Яңа закон кертелсә, зур проблема хәл ителер дип ышана. Дачниклар җәйкене тоталар. Аннан соң кискене киткәндә этләрне ташлап калдыралар. Менә андый этләргә кирәктер. Андый этләрнең бәребер хуҗасын таба алмыйлар бит инде, кемдер ташлап киткән аларны. Алар ана була. Алар бәбиләр, ул бәбиләр алчар дитшәрне бәбиле бит инде эт. Шпиц тукымлы Гудвинга әле яшь ярым гына. Хуҗасыннан башка читкә китми. Зур гәүдәле куркыныч этләр белән чагыштырганда пси кадәр генә. Фатирда торган мондый этләрне барлаудан гына хуҗасызларның саны кимер дип уйламый Гөлзәрә Шәйхетдинова. Миңа калса, бер яктан хәзер хуҗасыз этләр күбәйде. Хәзер авылларда, шәһәрләрдә йөри торган зур куркыныч этләр кешеләргә ташлана. Фатирларда торучы бәләкәй, йомшак этләргә бу нигә инде? Чипирование бу артык чыгым. Быелның 9 айында Татарстанда 9054 кешене эт тешли. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 754 очракка артыграк. Тик соңгы 3 елны карасак, эт ташлану очраклары 16%-ка кимегән. Моны стерильләштерүнең нәтиҗәсе диләр. Әмма гомумән алганда урамда этләрнең саны кимеми. 25 меңгә якын эт йөри урамда. Шулай 25 мең. Шуның әйтәбез инде 13-14 меңен тотабыз дип әйтик. 13 мең. Яңадан кала 12 мең безнең тотылгы урамда кала. Шуның 6-сы, әйтик 6 меңгә, 7 меңгә булсын әни итләр. Булар китерәләр. Гади генә әйтәм, гади генә цифрлар белән 3 бала алып кайталар. Шулай бит. 3-6-18 мең. Яңадан 4-кә китсәң, тагы да күбрәк була. Шушының икесе генә үсә ди. Яңадан тапкырыбыз да шуның баштагы цифрга кирәләр кайтабыз. Менә күпме йөрсәк тә шушында генә бирәчәкбез.
Аларның артуына халык үзе гаепле ди белгечләр, чөнки кызыгып алалар да соңыннан ташлап калдыралар. Моның өчен җаваплылык юк. Соңыннан кемнедер тешләсә дә, хуҗасын ачыклый алмыйлар. Яңа закон ел ахырында кабул ителеп гыйнвардан керсә дә, белгечләр этләр урамнан бер мизгелдә юкка чыкмаячак ди. Алар кире күренешкә әзерләнә. Теркәргә теләмичә, халык чыгарып ташлый башларга мөмкин. Без тота башлагач инде аннан чыгып кычкыралар, бу безнеке дип, нәрсә булса инде бу безнеке түгел дип әйтәләр дә инде. Шуңа күрә бу закон безнең республикабызда булса, берничә ел без проблемаларын күрәчәкбез. Бик күп кеше хайваннарын мәҗбүри теркәү итмичә урамга чыгарып аталар. Әлеге этләрне махсус теркәмиләр, ул һәр хуҗаның үз ихтыярында. Бу эш 2017 елда башланды. Ул вакытта 2800-дән артык эткә чип беркетелгән. 2019 елда 5000 дүрт аяклыга. Тик шуннан соң саннар бермә-бер кими. Мисал өчен, узган ел нибары 65 этне теркәгәннәр. Шул рәвешле, соңгы 7 ел эчендә республикада нибары 14 мең эткә генә чип куйганнар. 2023 елда уздырылган сораштыру нәтиҗәсендә Татарстан хуҗалыкларында 125 мең эт барлыгы ачыклана. Алары да хуҗасы әйткән мәгълүматкә ышанып кына, калган 111 меңе чипсыз. Димәк, алар хакында белмиләр дигән сүз. Шушы яңа закон әлеге бушлыкны тутырырга ярдәм итәчәк. Шәһәрдә этне чиплаштыру өчен якындагы ветеринария үзәгенә алып барырга була. Ул һәр районда бар. Шулай ук шәхси клиникларда да кабул итәчәкләр. Ишек алларына машинада килергә җыеналар. Авылдагы дүрт аяклыларга чипны язгы һәм күзгә ветеринария тикшерүе вакытында беркетәчәкләр. Хуҗалыкларга йөреп, шәхси хуҗалыклар турында бара, я булмаса башкаларга йөреп, безнең ветеринария хезмәткәрләре өйдән өйгә йөреп бу эшне эшләячәкләр. Киремгә алу, дип әйтим бу очракта, ул да булса 100 сум тирәсе, һәм инде где-то 115-120 сум тирәсе, 150 сум тирәсе булыр. Бусы дәүләт предприятие, дәүләт безнең ветеринария участоклары шулай итеп эшли. Инде эшмәкәрләргә килгәндә аларның бәлки 15% артыграк булыр. Мәгълүматны базага кертү бушлай. Канунны үтәмәгән очракта 1 июльдән хуҗаларын административ җаваплылыкка тартырга мөмкиннәр. Димәк, күчеш өчен ярты ел каралган. Штраф 2000 сумнан 4000гә кадәр. Менә чип куелганнан соң урамда калган этләрнең хуҗаларына җаваплылык кертелмәгән. Бүгенге көндә хуҗасына җәза юк, әгәр дә аның инде эте кемнедә булса тешләнмәгән булса. Ул этен кире безнең инде приютлардан кире алып китәләр. Инде менә моннан соң безнең әгәр дә инде без хуҗасын билгелебез икән һәм аның эте инде кайда да булса йорт территориясеннән башка җиргә чыгып китә икән, әлбәттә аңа инде административ чара күрелә торган була. Белгечләр әлеге эшнең нәтиҗәсен 5-6 елдан күрергә үмитләнә. Бездә бит күп бар заводчиклар бар. Безнең шул төзелеш объектлары бар инде, промышленный базалары бар. Анда бит барыбер аларның хуҗалары бу этләрне итмәячәк бит инде. Алар ничек җиргән, шулай җирәчәк. Шуңа күрә бу алар бит барыбер аларның приплотлары булачак. Барыбер бу бик шундый эш авыр эш инде. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зәйдинов, Наил Абдуллин. Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышыбызга юморлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сәфәровка тапшырам. Исәнмесез. Дуэльгә чакырып перчатка ыргытулар Пушкин һәм Лермонтов заманында калды дип уйлыйсызмы? Ялгышасыз. Вологда өлкәсе губернаторы Филимонов шушы көннәрдә үзенең көндәшен татами һәм рингта бәришергә чакырды. Исеме белән атамаса да, халык аны танып алды. Илдә иң бай кешеләрнең берсе Мордашов. Оппонент дуэльне кабул итмәде. Төбәкнең иң зур инвесторын сугышка чакыру кызык, конечно, диде ул. Вы что-то сказали? Настоящему мужчине всегда есть что сказать. Губернатор балачактан ушу һәм кикбоксинг белән шөгыльләнгән. Спорт мастеры, башка ниндидер дәрәҗәләре бар. Көндәшен ул булай дип атады: отдельный представитель части индустриального микросоциума с транснациональным отливом. Сдается мне, твой друг хочет обидеть нас. Губернаторга бу сүз төзмәшен генә дә яңа дәрәҗә бирергә була. Филология фәннәре докторы. Библия. Не выражайся, Билли. Библиотеки. Кулдагы сызыклар буенча багу хиромантия дип атала. Исеме үк әллә нәрсә ышандырмаемы хиромантия. Элек базар, вокзал тирәләрендә кая кулыңны күрсәт әле, киләчәгеңне әйтәм дип күрәзәчләр килеп ябыша иде. Хәзер андый нәрсә күренми, әмма бу өлкә бер урында гына таптанып тормый икән, яңа үрләргә менгән. Мәскәүдә хирурглар кулдагы сызыкларга операция ясый башлаганнар. Уңайлы бит, акчаңны түләдең дә, линия жизни дигән сызыгыңны озынайттың. Гомер озынлыгы өчен борчыласы юк,
әле бәлки ничәдер ел гарантияда бирәләрдер клиникада. Ясно вижу, тебя Витей зовут, а фамилия твоя Барашкин. Журналистлар ачыклавынча, мондый хезмәткә сорау зур, клиентлар шактый икән. Мин уйлыйм, моның белән генә шикләнергә кирәкмидер. Баш миендәге сызыкларны да озынайту буенча хезмәт күрсәтә башлау мәслихәт. Такая твоя судьба, Барашкин. Әле узган чыгарылышта гына сөйләгән идек. Photoshop ярдәмендә тормыш көнкүрешне матурлап була дип. Урындагы кешеләр моның белән бик оста файдалана. Менә Чаллыда да безне ишеттеләр бугай. Тирә-якны чистарту буенча дәлил китергәндә Photoshopта трактор ябыштырып куйганнар. По полям, синий трактор едет к нам. Тарихта Потемкин авыллары дигән төшенчә бар. Әби патша узасы юлда князь Потемкин имеш ясалма бутафор авыллар кырып куйган. Менә хәзер Чаллыда Потемкин тракторлары бар. Әмма икенче юлы тимер атны матуррак ябыштырыгыз инде. Ясалма интеллектка кушкан булсагыз, тагын да яхшырак эшләп биргән булыр иде. Как у вас, у него не получится. Потому что он все-таки искусственный. Нет, потому что он все-таки интеллект. Халык шагыйре Рауил Файзуллинның әйткән бер сүзе бар. Сандыкны әллә нигә бер булса да ачып, җилләтеп торырга, мирасын кешегә күрсәтергә кирәк. Әлеге юлларны бүген бер күренекле юбилей уңаеннан искә төшердек. Татарстанның фольклор музыкасы дәүләт ансамбле 25 еллыгын билгеләп үтә. Ул 22 ел Айдар Файзрахманов җитәкчелегендә эшли. Минемчә, шушы 20 кешелек коллектив татарның инҗи мәрҗәннәрен сандыктан алып, аларны халкыбызга кайтара. Ансамбльнең абруе дисәк, аның Илһам Шакиров тәкъдиме белән оешуына әйтүдә җитәр иде. Бүген репертуарларында 150 әсәр бар. Ансамбль аларны сәхнәгә чыгарганчы олуг хезмәт куя. Татарлар яши торган төбәкләрдә сакланып калган, моңарчы билгеле булмаган һәм сирәк яңгыраган җырларны табып башкара. Фәнни тарихи изләнүләр, бурынгы уен кораллары белән театраль тамаша аша аһәңне җиткерү. Алия Сабирова юбилей концертына халыкка милли мирасны кайтару күзлегеннән карады. Илһам абыйның әйткән сүзләре бар. Бу ансамбль шундый дәрәҗәдә булсын, аны теләсән инде халык алдында, теләсән инде илдә, менә татар халкы шулай дип күрсәтерлек дип булсын иде. Илһам Шакиров тәкъдиме белән оешкан фольклор ансамбленең бүгенгесе. Бөек җырчы күз аллаганча Татарстанның йөзек кашы дәрәҗәсенә күтәрелгән төркем ул. Ширек гасыр буе милли моңнарны, гореф-гадәтләрне, уен йолаларны халыкка ирештирүче коллектив. Ансамбльнең кабатланмас йөзе бар, йөрәге Айдар Файзрахманов. Ансамбль ул бүгенге көндә минем барлыгым. Мин ничек яшим, онда ансамбль. Аларның һәр чыгышы гасырлар буенча сәяхәт, әби бабаларыбызның яшәеше, халкыбызның тарихы. Үзебезнең татар халкының гореф-гадәтләренә мөрәҗәгатьләре менә алар сизелеп тора инде, аларны чыгып карарга иң беренче хәрәкәтләренә сизелә. Алар безнеке, безнең күңелдә һәм мәңгегә. Фольклорны күрсәтәләр, шун күңелдән, шундый матур итеп җырлыйлар, чит илләргә җырлыйлар. Алар дөньяның теләсә кайсы урынында көтеп алынган кунак, меңләгән чакрым юл үтеп 35 илдә милләтебез җәүһәрләрен танытучылар. Кайда гына барсак та тамашасы искиткеч дәрәҗәдә безне күтәреп ала. Хөрмәт итеп күтәреп ала. Чөнки чын мәгънәсендә татарча. Репертуарларының 80% үзләре тапкан әсәрләр. Аны архив һәм интернет чыганаклардан барлап, авыл төбәкләрдән җыялар. Сөйгән яр дип Мордовиянең Ләмбрә районында яшәүче әби җырлый торган була. Шестяк биюе Ульяновск татарларына хас. Самарадагы милләттәшләребезнең хәрәкәтләрен өйрәнеп, аны инструменталь әсәр белән кушып, ярмәк номерын әзерлиләр. Материал күп. Әмма дә ләкин шул күп материал арасыннан халыкка тәкъдим итә торганы сайлап алу ул иң мөһим мәсьәлә. Чөнки ул халыкның күңеленә туры килергә тиеш. Ул берникадәр заманча да булырга тиеш. Беренче бөтен дөнья сугышында әсир төшкән татарларның җырларын алар сәхнәгә беренче булып алып чыкты. Ах, сез заман, заман, заман. Ни уятмыйсың һаман. Ансамбльне затлы милли бизәкле костюмнардан тоныйлар, аларны музейларда өйрәнеп, борынгы үрнәкләр буенча тектерәләр. Һәрбер костюмыбызда диярлек безнең
Менә күрәсез, бала итәк. Ул татар халкының айырмалыгы булып тора бит инде, беләсез. Һәрбер костюмыбызда менә безнең шигелгән. Менә шушук матурлык, шушук шелтәрләү, шушук бормалау күчкән безнең киемнәребезгә. Ансамбльнең бер үзенчәлеге бар. Монда һәр артист, биюче, җырлаучы, борынгы уен коралларында уйнаучы да берсен генә белә икән, башкаларына да өйрәтәчәкләр. Безнең уйлау буенча ансамбль битне ул җырлыйлар да, кайбер кеше җырлый, кайбер кеше бии. Аннары килгәч инде мин үз күзем белән күреп, мин башта шок каттым. Мин бу җирдә эшли алмыйм. Аннары инде Айдар абый шулай тырышсаң, эшләп була дип. Ансамбль безнең тормышны тулайым белән билеп алган әйбер, чөнки монда эшләгән килеш кая да булса эшләп булмый. Аның бик рәхәт вакытлары, бик тәмле вакытлары, бик күп нәрсә концертларыбыз, безнең чит тамашачы каршында чыгыш ясаулар. Иң мөһиме хәзер юнәлешне югалтмаска ди Айдар Фәйзрахманов. Бернинди үзгәрүләргә ияргә ярамый. Бернинди дөнья шаукымына иянергә ярамый. Татар халкы үзгәрмәсен, камилләшсен генә. Олия Сабирова, Лиана Бәхтиева, Наил Абдуллин, Одымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан Шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.